Азан сөйлей. Хайырлы күн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Баш калабызда көндезге сәгать 10. Сез Татарстан радиосы тапшыруларын тыңлыйсыз. Хәзер сезнең игътибарга Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары башкаруында драматург Ризван Хамид пьесасы буенча куелган «Китәм инде» дигән спектакльнең беренче өлешен тәкъдим итәбез. Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Ришат Хаҗи Әхмәт. Музыкаль бизәлешне Фуат Әбүбәкер эшләгән. Рольләрне башкаралар: Инсафетдин, Әсхәр Шакир, Хадиша, Рашида Җиһаншина, Инзар, Шамил Бариев, Зарима, Рузия Мутыйгуллина, Гамир, Габделфәрд Шәрәфиев, Нурахмәт, Хидаят Султанов, Гөлбану, Вера Минкина. Спектакль магнитофон тасмасына 1986 елны язып алынган. Хәзер спектакльнең беренче өлешен тыңлагыз. Вакыйга кечкенә генә авылда Инсафетдиннар ишек алдында бара. Марс, тута, Марстин. Tanımıyorsun onu. Kurşun gamiş. İsen mi gamir? İketiniz eyleme. Yok. Balkanı zarar bile. Oz korkma. Selam, Zarema. İsen mi? İsen mi? Koşun koytun. Kişi, etke biraz sanattı bir telegramma verirler. Eteğin ile mi? Ete? Eye. Yok. Diz koyta mı? Etke mikrik çıksın degende söyleşesi sözü var var. Ne diysem de kırşılar beydi. Ömürge söyleşmeden. Nişige yolalay. Sıngı kemi jütkeş namusuna kış kilgen мәлі. Кем сен асыңғы күн әді? 100 жылы өтіне сәдір бүліш алмағанлар да бүгінге қадар исәнләшімдер. Юра, әдіп қайтқа шетірмін. Нәрсен? Қарап қаттым. Кіш ішләгәнні көргенім жоқ мәлі. Әйе, көрішмәгенімізге бір ел бар. Мен оқыра кеткенде аяқ кышлы мәктәп баласы едім, қазір қайтсам, қаршыда шибә тута ашқасып тұра. Хәтерлейсің ме? Бәләкәй шақларда қашып үгішәйді. Нәрсе? Қазір қолын апағаларға да рұқсат етмейсің. Қарасын оны, қызлар тамашып келгенміш. Ғамир, тоқта. Келерім бі. Неге? Келерім кел. Қоя сүйрейсің мені? Оранды шылаңға түгілдір еш? Бек көп тақылдасақ, шында бекеп қоярмын әрісің. Отыр. Я, қазір не ішлейбіз? Қазір? Әйе. Көрерсің. Тыныш қына отыр. Қолдарыны тізіңе қой. Көздеріні ем. Қорықмайынды тұтып ашамын. Қазір көз қабақларымның аурая баруын тұярсың. Бүтін гәүдәңә рәхәт жағалап таралар. Сен нәрсе? Сихірлерге ойлайсың әлі?
Әнең шикелле, синең әнең дә сихырчы карчык бит. Тым гына утыр. Мен сорасам гына җавап бирерсең. Гамир, сине хәзер йокы баса. Әкрен генә йокыга таласың. Башың түбәнгә салына, йокла. Йокла, Гамир, син йокыга чумасың. Шулай да син мине тавышымны бик яхшы ишетәсең. Ишетәсеңме минем тавышымны, Гамир? Ишетәм, муен авырта. Хәзер үтә. Жылы кулым тәнеңә тию белән авыртуның эзе дә калмаячак. Сизәсеңме минем кулымны авыру бетте шулай бит, Гамир? Хәзер авыртмай. Йокла, Гамир, йокла. Хәзер мин эшкә кадәр саныйм, шуннан соң син күзләреңне ачылачаксың. Ләкин син тирән йокыда уяна алмыйсың. Син мине күрәчәксең, әмма үзең һаман каты йоклыйсың. Саный башлыйм, Гамир. 1, 2, 3. Күзләреңне ачып кара. Курыкмаш. Менә шулай, син хәзер күзләреңне ачкан килеш йоклыйсың, шулай да син мине яхшы күрәсең. Күрәсеңме, менә мин сиңа ничек елмаям? Елмаясың. Гамир, син мине бая шибәр кыз дидең. Кабатлы шул сүзеңне тагын бер кат. Шибәр кыз син, Зәримә. Искиткеч матурмын. Әллә, булай гынамы? Ашыкма, Гамир. Үз күз алдындагы кебек итеп әйт. Белмим. Ничек инде белмисең, Гамир? Бәлкем син миннән дә шибәррәкләрне очратмасыңдыр шәдә. Очраттыңмы, ялы? Кабатлы, очраттыңмы? Туры килде бугай. Менә ничек туры килде имеш. Аның чәчләре нинди иде? Минеке кебек чишмә сылдай дулкынланып агып торалар. Кашлары менә минекедәй карлыгач канаты кебек сызылып киткәннәр. Күзләре минеке кебек чымкары иде. Гамир, аның фигурасы нинди иде? Минем фигурамны күрәсең киләме, Гамир? Күрәсең киләме? Күрсәт, Зәримә. Менә хәзер күрсәтәм мин аны сиңа. Халатымны салам да, менә, күр, Гамир. Ничек, Гамир? Шушы минуттан алып син минем матурлыгыма табыначаксың. Ләкин исеңдә тот, Гамир. Мин бер кашанда синеке булмаячакмын. Бер кашанда. Мин сине бит 8нче класстан күреп гашыйк булдым. Син утын пүләне шуны да сизмәдең. Карап куйдың минде бәлки, Гамир. Бәлкем калганнарын да салырга кирәктер. Салыйм, Гамир. Күрәсең киләме, Гамир? Бөтенләй шишен, Зәримә. Күрәсем килә. Хәзер Эшкә күлмәген салырга җыенганда, Гамир күзләрен ачып карап тора. Син йокламыйсың, Гамир. Юк, мин бит йокламыйм, мин бит юригә кыландым. Ятсыз син, Гамир. Хәзер ничек синең күзеңә күреним инде? Белмим менә ничек күренәсең икән. Гомергә мондый хәлгә калганым юк иде. Юк, мин әнкәйдән сихрын ота алмаганмын икән. Юк, Гамир. Теге читтән килгән егет белән ничек? Аңа да кияүгә чыгар өчен шулай сихерләдеңме? Анысы синең эш түгел. Син вокзалга барып җитмичә кире янып кайткансың икән. Кайтсын. Дөресме шул? Мин башка шанмаган идем. Ничек сине кулга айлаштыра алды ул? Кыр кәҗәсе. Үзем дә аптырыйм, Гамир. Күрүм булды. Йөрәгем менә шитлегендә бергәләнә башлады.
Бұл бим. Ул болып шықмады. Яры вақытында сізіп алды. Ғамир. Нәрсе? Дұрысыңын айт әлі. Сен шыннан да көз болуға берілмедің ме? Ипи тұтып ант ет, Ғамир. Кел. Бик білесің келемін. Шоп кетті мама. Ғамир. Айт әлі. Неге сен мені тоқтаттың баян? Шешіне башлағаш. Шүрләп қалдым. Шүрләді? Ғамир абай. Шүбер Ғамир абай. Ғамир абай, Сәлиме. Чөнки сен меңа қарағанда 4 яшқа үлкенірек. 4-ке түгел. 3-ке генә. 4 яш 4 инде. Я жетер булды. Сеңа кетерге вакыт. Я берәрсе кайтып кер. Әміне бір қоя да текмейм. Көрсінне. Шешінмәсін бұдан егітлер қаршында. Пәтсіміне. Пәтімия. Әлі сен шулай мені? Пәтімімсі. Әне кебе. Ұста болсам, сихirli алсам, мен сені мына шушында тұтып. Әбей деген. Әбей бет ол сена. Айтсын. Біз кішкене шақтан үйренген енді. Әлі бабайны да әте деп ертәбіз инзарағы білән екеуләші. Қарақ Сәлиме. Нишек шу қадар болса ол сенің инзарағыйын, ә? Әлі боланды түгілі дұғамен. Үзәне біз ташлап кеткешкені түзгәді. Ике эт асырый башлады. Янәсе әлі қайтып кірсе, ике эт білән қаршалығы етесәбі. Үзәнегіз бір хатты язмады ма? Яқ. Демек, художник боласың. Рәсем болғаш нәрселер эшләмәкче боласың инде. Миңа да истәлеккә берәр нәрсә ясап бирерсең инде. Әллә шапырнасың гынамы, ә? Сәлиме. Сенің Ташурда қиясын көргенің бар ма? Ташлы ауыл янында. Тип-тигіз қиял. Өсте тағын бірер нәрсе өсте. Юқса бит мен бұл ауылда тумаған. Әтиемнің Ташурда қиясы деп сөйлейін. Аны бит Нұрахмет қиясы деп ертеләр иш. Граждандар соғышы вақытында әти білән икәүләшеп қашып ятканнар. Ә сенің әтиең үз исемен қошып қалдырған. Кішілер шулай атаған. Кішілер алар? Атарлар. Нашы қияда. Барелев ясый. Нәрсе? Әсір материалғыт білән бүгіннен ішке тұты. Ғамир, әмеңа көрсетесің? Сәлиме, менің бір идея бар. Бәләкей шақта бір түш көрген едім. Имеш, Оянлы көл өзені бойлап, дүрт маңға айтағын әміп бар. Қоя қарамайсы қарабәлер, бұрынғы сарай қалдықлары, шундайра китап оқығанмын. Демек мына шул түшкі кірген. Оянғаш ойға қалдым. Нишчелері мына біздің бабаларымыз, мына шундай хайкеллер салып қалдырғанlar. Әдәбиет сақланған иш. Өсе түшкәш басында аңладым әлбәтте. Дин кирте болған екен. Әнә біз Литвада практикада болдық. Білесің олар нәрселер генә ясарлар еді біздегі кебек Ташурда қиялар болса. Рұқсат итмәсә, Ғамир. Нәрсе? Ташурдан болсаға. Соң мен аны тирән шыққамын. Эскизлар мәзір инде менің. Миңа көрсетесің бе? Көресің келсе. Келе. Сәлиме. Менә сезнекілер ашуламасмысың? Кем? Инсафеттен абзый. Ол бит сені бір кім білән ашыраштырмады. Кішілер аны аңлап бітірмейлер, Сәлиме. Ә сен өзің аңлайсың аны? Менімше Инсафеттен абзый әйбәт кіші ол. Менің алда әтейіңнің ғайыбын юарға тілесің мені? Ненде ғайыбын? Ненде ғайыбын? Әкім біздің әтейні председательліктен түшіріп, түрмеге отыртқан. Менің әткенім мұнда бірінде де қатнашы жоқ. Есіңде тұт. Кім алдында ғайыплыдыр әлі? Сенің әнең де қатнашқан бұл ішке. Әне?
әбиеңне әйтәм. Син аны каян беләсең? Колхоз төзелеп килгән ел булган, бик катлы шырлар булган ул чакта. Атам! Эт җитәкләп, Инзар кайтып керә. Зәйгә! Балканга шарға бер! Барысы туйдырдыңмы? Шул этләрне ашатудан башка миңа бүтән йомышым юк бугай синең абый. Шәйең әзерме? Җитешерсең. Бая кем ул бездән чыгып китте? Гамир кергән иде. Әтине чакырга кергән. Балкан котырып бергәнгә аптыраган идем аны. Марс нәрсә карый? Якын күршесенә әрсен мәллә тагын. Өрмәгән безгә нигә кирәк? Нигә асрыйбыз без аны? Азык шерттереп! Нишләтмәкче буласың син аны? Эреп каршы алды шул аны. Зәйя! Үткән пычак чыга! Аттыңмы, дурак? Тиз бул! Мә! Йөрәгең таштыр синең абый. Синең кебекләрне ничек җир йотмый икән? Балкан китте! Туйдым. Захламый авылдан китәм. Я, башта кымганны китер, аннан соң китәрсең. Нәрсә? Тагын берәрсе кияүгә ияртеп алып китмәкче мәллә үзеңне? Нәрсә кырт чаккан кебек кытырасың? Әнә иш, күзең чыккан мәллә. Туйдым, бөтенегездән туйдым, бигрәк тә менә синнән туйдым. Соң бар, китә бер, кит. Бар. Кем сине тота, бар. Дару үләннәре тотып, Хәдичә кайта. Кызым, нишләп торасың монда? Әнкәй, мин авылдан китәм. Ярар, соңыннан сөйләшербез. Мә, бу үләннәрне шырмага менгереп ил. Караны, кояш төшә торган җиргә илмә. Инзар кайда? Әнә, бакчада. Нишле ул анда? Нишли? Марсның тиресен тунный. Инзар! Син нишлисең анда? Марсны эт урынына атып бетердем әле. Чит кешеләргә бер башлаган. Өрмәгән безгә нигә кирәк? Нигә асрыйбыз без аны азык шәрттереп, әнә тиресеннән бүрек тигеп киярме ичмасам? Син нәрсә? Акылыңнан шаштыңмы әллә? Тиле бәрән урлык ашаган нәрсә. Хәдичә йорт бүрәнәсенә сөяп куелган мылтыкны ала. Кара син аны, кулына мылтык эләккәч тә, менә мин сиңа күрсәтим әле. Мылтык балмада патрон бар. Булсын! Хәдичә мылтыкны күкшәсеннән тотып йорт бүрәнәсенә бәреп вата. Җилкәсенә чыбык-чабык күтәреп Инсафетдин кайтып килә. Тараткан пишәнне җыеп куярга кирәк. Яңгыр килергә тора. Яумый. Яуса, Минем кайчан ялгышканым бар. ашарга әзерләгез. Нәрсә булай сөмсегең кыйлып кайттың? Балаларны чакыр, сөйләшәсе бар. Инзар, әйдә өйгә кергез. Атаң чакыра. Яр ятасы. Сүзең булса, соңыннан әйтерсең. Син югында монда кайбер хәлләр булды. Кызым, син кая китмәкче буласың? Китәм. Барыбер китәм. Сез ни әйтсәгез дә китәм, монда эшләр ятканчы. Ераккамы? Кияүгәдер тагын кая булсын. Үттер. Сиңа да чират җитәр. Нигә атаңның соравына җавап бирмисең? Ул бит сиңа чит кеше түгел. Укырга китәм. Дус кызларым әллә кашан китеп беттеләр. Быел сыңа калдың түгелмесең? Сыңга калсам эшлитермен, монда барыбер калмыйм, китәм. Нишләп син безнең алай тырт-пырт сөйләшәсең? Китәсең килә икән китәрсең. Тотмабыз, сабый бала түгел. Тик элекке хаталарыңны ешрак искә төшерергә кирәк. Яра. Әлегә тыңлап кына тор. Тагын нәрсә? Сиңа чират, Инзар. Сот димәк. Җиде йорттан торган данлыклы Аксаковка авылының иң демократиялы йортында гаилә башлыгы председательлек итү астындагы сот утырышын дәвам итә дип белдерәбез. Ярый.
Балаганны бетердек туйдырды. Суд ясарлык берәр гайбың бар мәллә? Барысын атып бетердем, шит кешеләр görмей башлаган. Ялгышмасам, безнең өйдә туния дисларны ашатып асрамыйлар. Тиресе тирәк ботагында кибә. Ватылган мылтык көпшәсе агач төбендә аунап ята. Өстәмә сораулар бармы? Так. Тик торганда җан иясен аттың да үтердең. Шулаймы? А мылтыкта ни өчен бар иде? Ансын мин ваттым. Син? Нишләп? Ашуым чыкканга. Син бер нәрсә дә күрмисең ахыры. Тиздән бит инде ул безгә дә ата башлар. Ул көчекне мин үзем үлемнән коткарып калдым. Үзем карап үстердем. Үз этем. Телим икән атам, телим икән асам. Алай. Хәзер нишлибез инде? Карап торам да күрәм, сезгә безнең бөтен нәрсәне бергәләшеп, киңәшләшеп хәл итүебез ошамый башлаган. Хәзер инде үзегезнең кылган эшләрегезгә тиешенчә бәя бирә алмыйсыз инде. Димәк, синең гайбыңа мин үзем бәя бирергә тиеш. Ярар. Сезнеңчә булсын. Инсафетдин көтмәгәндә инзарга сугып җибәрә. Яничек? Шыйма? Сезнең белән шушы телдә сөйләшергә кирәкме? Хәзер барыгыз да тыңлагыз. Мин бүген колхоз председателе янында булдым. Ул Ташлыга күченегез ди. Соңгы мәртәбә кисәтүе. Соңалай булгач инде атасы. Нишләп көтәбез, нәрсә көтәбез? Синең белән ничә ел бергә яшибез, ә тормышның ни икәнен һаман да аңламагансың икән әле. Менә шул дурак принципларыгыз аркасында утыргансың да инде үзең. Үзең белмәгән нәрсәләргә син кысылма, кызым. Сез генә аңлыйсыз инде. Сезнеке кешеләрчә түгел шул. Син әтине өстеннән донос язып төрмәгә утырткансың. Әти берни дә булмагандай кабат синең янга кайтып кергән. Җитте! Эх, әткәй. Өстәл тиеп кенә бөтен нәрсә хәл ителсә иде. Нишләп менә безнең турыда төрле начар сүзләр йөри? Нигә безгә беркем дә керми? Нишләп без ике эт асрыйбыз? Хәзер бер генә эт калды. Нурәхмәт абзыйның сезнең алда ни гаебе бар? Нигә сез аны гомерегез буе күрә алмыйсыз? Кайчаннан бирле авырып ята, киреп бит хәлен дә белгәнегез юк. Әнә хәзер әтине үзе чакыр. Нәрсә? Үзе керде мәллә? Нурәхмәт абзыйның улы кергән иде. Гамирлары. Карале. Син аның тирәсендә күп шуалмай ярыйма. Ул безнең әтине төрмәгә утырткан кешенең малае. Булса соң, син нәрсә мине куркытмакчы буласың? Тынычла. Ул синең кебек түгел. Әнә Ташурда кыясында барельеф ясый башлаган. Художник ул. Художник. Кем художник? Гамирме? Кеше көлдермәсен ичмаса. Әнә бер көнне барып, шартлатып кайтырмын да Ташурдасын. Шуннан соң ясар барельеф. Әнә дуңгыз фермасының фундаменты өчен таш кирәк иде, менә дигән материал чыгачак. Җитте. Сезгә җитәр. Кем әйтте сиңа Нури Әхмәт турында? Әйттеләр инде. Гомумән җитәр. Нәрсә? Җитәр. Бездән кешеләр көлә. Без генә дөрес яшибез имеш. Яшәүгез бик дөрес булса, кызыгыз балаларын кыччык урынына ташлап качмас иде. Нурәхмәт авырып ята. Хатыны Гөлбану дару белән су эчерә. Әйдә.
Ярый. Бар. Шәріңні қара. Ey Allah. Oğlum, sen mi? Әйе, мен әткәй. Әйттің ме? Әйттем. Инсафетдин абзый өйдә юк. Кайту белән әйтербез диделәр. Тормас әткәй, торма. Ят син, ят. Кеше утырып тора алганда ятмаска тиеш улым. Ятмаска. Утыр. Сөйләшик бераз. Минем дә синең белән сөйләшәсе бар иде, әткәй. Ансын күреп торам. Нәрсә турында сөйләшмәкче идең син минем белән, улым? Әткәй, турысын гына әйт әле. Дөресен генә. Ни булды сезнең Инсафетдин абзый белән икегезнең арагызда? Бу сорауны кайчанда булса бирерсең дип көткән идем мин, улым. Сен аны сорарга тиеш идең. Өлгерми калсаң, ниндидер бурычымны үтәмей киткән кебек булыр иде. Имеш-мимешләр туйдырды, әткәй. Дөресен генә менә үзеңнән сорыйсым килде. Дөресен. Кирәкми. Гөлбану кайнар чәй кертә. Бар. Дөресен. Шын дөреслекне бер кайчанда белеп бетереп булмый, улым. Аның өчен бик күп вакыт кирәк. Әнигә Инсафетдин абзый белән яшь чакларыгызда якын дуслар булгансыз диләр бит. Әйе, дуслар идек. Бергә колхоз оештырып йөрдек. Яшәрбез дә бер чама иде бит безнең. Еллар шактый катлаулы чак. Ул безгә көн кебек, апачык кебек тоела иде. Тот та яңа тормыш кырып җибәр. Һәм шулай иттек дә. Тик ул яңа тормышны һәркем үзенчә күз алдына китергән булган икән. Без аны шактый озак гомер үткәч кенә аңладык. Әнигә, карашларыгыз туры килмәдемени? İşte şunda şul. Biz onun bilen bir anadan tuğan ikizekler kebek bir uyda idik. Her halde baştarak min özüm şulaydı buylap yeriydim. Ol kalkus partidaçeli minanın yardımcısı. Bir vakitte partiyaçayıkı sekretariyada. Дуслыгыз нишләп бозылды? Belki ol başta çit kişiге görünmegendir. Min küçüge illallah kişilerle nersedir işlerge gündürem. Kalkusunu tırnaklandırıga tırışam. Hazır gene olana bir kuşu jite. Ol vakitte halk tımana, bilim digenin eseri de yok. Üzüne nerse kirekni üzü de cündep anlamı. İskilikten yanını ayırabilir turunda etken de yok indi. Bir vakit size İnsafetdin halkını mina karşı kıtırta. Мәлкәй, чәй ич. Ничек? Кытырта. Туп-туры миңа каршы түгел әлбәттә. Башта халыкның үзеннән сорап карайды бу миңа. Халык үзе ничек яшәргә тели шуны белик би. Кирәкми миңа бер нәрсә дә, йөрмә. Үзеңне дә мине дә җафалап. Улың белән сөйләшергә җир бир. Мәлкәй. Ey Allah. Соң моны белү начармыни? Кайсы чыр турында сүз барганын онытма улым. Тәкәсе дә ошамый Инсафетдин каманысы да тар-бар килә. Үзе шуңа абсолют ышану кирәк иде ул чакта улым. Һәм кырыш чайнак ихтияр кеше. Соң ул председатель була торып колхозга каршы идемени? Аны шундый хаталар өчен хөкем иттеләрмени? Аның өчен түгел. Бер кулак яклап маташты ул. Шәйх Әхмәт исемле кулак бар иде бездә. Раскулач без итә башлаган идек. Инсафетдин теше тырнагы белән моңа каршы. Имеш ул байлыгын хәләл кеш белән җыйган. Уллары үсеп җиткән, уллары белән бергәләп эшләп тапканнар имеш. Колхозга алса гайбәтрәк булмасмы ди. Хатыны Хадиша катнашмаса бәлки шума гына үтеп тә киткән булыр иде. Демәк, ире өстеннән донос язган дигән сүзләр чынлап та дөресмени? Донос? Донос, а?
Әгәр дә Хадишаның ул чагын яхшы белмәсәм, бәлки мин дә синең кешелек уйлар идем. Чәчрәп торган чәй ачагы, энергиясе ташып тора, комсомоллар башлыгы. Ире Инсафетдинга топ-тур әйтеп куйган бу. Әгәр дә шул кулакны яклашсаң, бер көндә тормыйм үзең белән дип. Шулай булгач, донос. Буламы, юкмы үзең чамалап кара инде. Һәм сүзендә торды да Хадиша. Бәлки ул Шәяхмәттән үч алырга теләгәндер. Үч? Әй, нинди үч? Дөрес булса, Хадиша түти яшь чагында Шәяхмәтнең бер малайын яратып йөргәндәй. Тик Шәяхмәт сихерче нәселен ишек тупсасына да аяк бастырмыйм дип кырт кискәндәй. Кемсез ул? Менә шулай диләр. Диләр. Авылда бер нәрсәне эләктереп алсалар, әйтәләр инде аны. Әткәй, шуннан соң эш ничек булып бетте? Гадәттәгечә. Хадиша минем яныма йөгереп килеп керде дә, шулай да шулай, ирем кулак Шәяхмәтне үз канатасына алып калырга тели ди. Ә син нишләдең? Мин нишлим? Район җитәкчеләренә хәбәр итәргә туры килде. Хафизовка шалтыраттым. Аны беләсең. Каберәнә авыл советы каршында. Раймилиция башлыгы иде ул вакытта. Соң син белән алдан шалтыратып сөйләштеңме соң? Әйтеп торам бит инде, сөйләшүдән ни файда? Хатыны Хадиша үз сүзендә теше тырнагы белән нык торды. Аннан Инсафетдин урынына мине сайлап куйдылар. Туктар әткәй, башыма сыймый. Соң аның урынына калыр өчен шалтыраткансың булып чыга түгелме соң бу? Юкны сөйләмә. Мин бер вакытта да кешеләрдән яшерерлек кырыныш эшләмәдем. Әткәй, әйт әле. Син яшь чагында Хадиша түтине яратып йөргәнсең икән. Дөресме шул? Мин ул чакта ни әйләнгән идем инде. Ни кирәк? Ни кирәк? Бар. Я Алла. Минем сорауга җавап бирмәдең, әткәй. Кабатлап әйтәм. Без ул чакта әнең белән өйләнешкән идек инде. Син нәрсә, әтеңне гаепләргә җыенмыйсыңдыр бит? Юк, әткәй, юк. Мин Хадиша түтине аңлап бетерә алмыйм. Нәрсә мәҗбүр иткән аны үз ире ише ул? Ышануга. Нәрсәгә? Үз эшенең дөрестлегенә. Ә ул чын күңеленнән яңа тормыш кыручыларның иң активларының берсе иде Хадиша. Әткәй, сез барыгыз да яңа тормыш коргансыз. Син дә, Инсафетдин абзый да, аның хатыны да, ә бит нәтиҗәдә бергез каталашкада утырган. Дөрестлек бит бер генә булырга тиеш. Зур дөрестлек. Ә менә нишләп шуңайса Инсафетдин абзый төрмәдә утырып чыкканнан соң кабат үзенә хыянәт иткән хатынының янына кирәләнеп кайта. Нәрсә ул аны шул кадәр нык ярата идемени? Ул кадәресе миңа караңга. Бәлки Инсафетдин абзый барыгызга караганда да акыллырак булгандыр. Сезнең башкача булдыра алмавыгызны аңлагандыр бәлки. Ул аны яхшы аңлаган һәм сезнең хаталарыгызны гафу иткән. Туктар улым. Син буларны каян алдың, ә? Син нәрсә? Инсафетдин хаклы булган дип саныйсың? Һәм хәзердә дөрес яши дип уйлыйсыңмы? Кәефемне кырасың, улым. Кәефемне кырасың. Мондый уй белән китәсем килмәгән иде минем. Яни, үзең әйбәтләп уйлап кара әле. Инсафетдин кешеләр өчен үз гомерендә берәр яхшылык эшләдеме? Я? Ник эндәшмисең? Соң ул да кешеләрдән ким көч түкмәде кебек. Почтада! Ул сәләтле кеше иде. Берәр файда китерә ала иде. Почтада түгел. Авылда, колхозда. Үзенең туган авылында берәр якын дусты бармы аның? Кайгысын, шатлыгын уртага салып сөйләшерлек. Сез барыгыз аңардан еш йөргәнсез. Мин Инсафетдин абзыйны кешеләр белән сөйләшкәнен тыңлап караганым бар. Ул һәрвакыт дөресен сөйли. Ә кешеләр? Әллә инде аны кешеләр аңлап бетермиләр дисәм. Син уйлап кара, ни өчен икәнсең? Менә күпләрнең бары тик үзләре өчен генә яшәүләре. Дөрес түгелмени? Менә кушсалар эшлиләр, ә кушмыйлар икән инде калда кыймылдатмыйлар. Атта да андый гына аң бар. Сән? Үз авылдашларың турында шулай уйлап йөрисеңме әле син? Җүнсез. Менә алар сиңа бүгенге мултармышны кырып биргән кешеләр. Синең әле үзеңнең кешеләргә сукыр бер тиенлек яхшылык эшләгән. Буларны искә төшермәсәң дә яхшы күрәм бит мин. Нәрсә күрәсең син? Эчкечелек, урлашулар, җинаять әзмени бу дөньяда. Син аларга гына карама.
Син башта яхшы якларны, яхшы кешеләрне күрергә өйрән. Соңгы еллар эчендә генә дә бит никадәр эшләр эшләнде. Кая китте бит хәзер колхозлар, совхозлар? Кая китте? Әткәй, бәлки бу рәхәт тормышны сез бөтенләй үк дөрес каймагансыздыр. Әгәр дә менә Инсафетдин абзый кебекләрнең сүзләренә вакытында колак салган булсагыз, бөтенләй икенче төрле булган булыр иде бәлки. Ай-һай, менә ничек? Бүгенге түбәдән ашкан мул тормыштан чыгып, үткәнгә кемдә реквизиция ясыйлар? Әгәр дә без син әйткәнчә Инсафетдинне тыңласак, бәлки хәзер дә кара тормышта керосин лампасында изаланган булыр идек. Син аның балаларына гына кара, улым. Кемнәрне тәрбиядә биштерде ул үзенең фәлсәфәсе белән. Кызы балаларын ташлап качты. Аныгы сугыш чукмары, баш кисәр, бандит булып бара. Ә кызларының кызы Ни булган ул кызга? Куй эчендә яшәгән кебек яши. Беркем дә белергә теләми. Менә шул турыда уйла син. Безнең гаиләдә үрнәк түгел, әткәй. Моның белән ни әйтмәкче буласың? Әнә, әнине генә ал. Син бит аны телсез күләгәгә әйләндердең. Мин сине гаепләмим, әткәй, минем моңа хакым да юк. Ләкин мин синең үзеңнән башка бүтән кешене тыңлаганыңны да хәтерләмим. Син өйдә дә шулай, һәм колхозда да шундый ук тәртип урнаштыргансың. Кешеләр моңа күнеккәннәр һәм сизми башлаганнар. Берәрсе тәртәгә тибә башласа, ул хаклымы, хаксызмы? Син аны шундый ук тәртә арасына куып кертә идең. Дөрес түгел диярсең. Кешене бар яктан да камил итеп тәрбияләргә кирәк диләр. Ә мондый тәртип барында нинди ул камиллек? Һәркем ни теләй, шуны кылырга тиешме ни бу дөньяда? Син бар әнә, бар. Авылдашларыңнан, колхозчылардан сорап кара. Синең әтиең нишләгәндә, син мактаган Инсафетдин абзыең үз гомерендә ни кырган? Әткәй, мин синең хезмәтләрен яхшы беләм. Сиңа һәрбер кеше рәхмәт әйтә, ихтирам итүләрдә бер дә юкка түгел. Юк, белмисең икән әле, белмисең. Мин бит сине әтиең белән горурланып яшисең дип уйлап йөридер идем. Минем эшемне дәвам иттерсең дип. Шуны яхшы бел. Кешеләргә яхшылык эшләмәгән кеше нинди генә талантлы булмасын, сукыр бер тиендә тормый, сукыр бер тиендә. Менә шул турыда уйла син, улым. Яхшылап уйла, ашыкмыйча уйла, һәм соңга калырлык та булмасын. Кәефемне төшердең, улым. Нык төшердең кәефемне. Өйдә кеше бармы? Әнә, Инсафетдин абыең кіріп килә. Бар, аның үзе белән менә сөйләшәсе сүзем бар. Бар, Инсафетдин, бар, әйдә. Үт. Ни хәл, күрше? Исән әлегә. Әйдә. Ус, кил әле, утыр әле яныма. Я. Нигә дип чакырдың? Сиңа бер сорауым бар, Инсафетдин дус. Күрше. Шәхси тормышыңа катнашу дип кабул итмә. Сез ни эшләмәкче буласыз инде? Сорауыңны аңлап бетермәдем. Авылдашларыңның күбесе ташлыга, үзәккә күчеп беттеләр. Сез дә ашыкмыйсыз, күрәм? Минекен үзең күреп торасың. Я. Нигә дип чакырдың? Сиңа бер үтенечем бар, Инсафетдин. Әгәр күчеп китәргә ниятләсәгез, әйтеп тормыйм. Моңа кадәр минем ярдәмгә мохтаҗ булмадың кебек. Хәзер дә мохтаҗ түгел анысы. Тик бу үтенеч синең үзеңә генә кагыла. Минем өчен кайгырмаска мөмкин. Утыр. Сардяныңны кабартмый тор биразга. Инсафетдин дус. Без бит синең белән шактый озак еллар бергә эшләдек. Бер-беребезгә булган мөнәсәбәтне яшереп азапланмадык. Аны син дә, мин дә бик яхшы беләбез. Искә төшерүең кирәкми. Кил әле, утыр әле якынрак. Элеккечә бер сөйләшик әле. Без бит синең белән сабый чактан бирле дуслар. Әле рәттәп мыекта үсеп җитмәгән яшүсмерләр килеш басмачка каршы сугышып йөргән булдык. Я, кил әле, утыр әле, кара каршы сөйләшик әле. Инсафетдин, шуны яхшы бел. Бәлки бу безнең
соңғы тапқыр қарақаш отырып сөйлесуіміз болар. Алай. Яш шақта мен бик ақыллы бір сөз ишеткен едім Инсафетдин. 1 ел яшисің келсе, тары шаш. 10 ел яшарға тілесең, ағашлар отырды. Ғамырға яшарға ниетлесең, көршілерің білән тату бол. Мен де сеңа бір сөз айтайын ма? Керек ми? Мен айында қазір пайдасыз. Әменеке сеңа шақты қызмет ете алалы. Шуны біл, яқшы ағашны алдан киселер. Нәрсе әйтірге тілегеніңні аңладым бұғай. Енді мені де аңлауыңны тілейм. Бүгін менің янымда көршілерің болып шықтылар. Аптырашып кіргенлер. Қадаш елдан ел ярыны ашы. Алға табада шулай барса, көршілеріңні ташу ағызып алып кетecek бейді. Вақытында анығытырға еді. Мені ағызмы бейді? Сен несі? Нығытмадалар түгел, Инсафетдин. Көрәсің ұсталық жетмегендір. Көрсетіп кінә берер едің шуларға, Неге сенен сұрайлар? Неге келіп менің өзімнен сұрамайлар? Алар сеңа кірмейешеклер, себебін яқшы білесің. Кірмәселер, кереклері шул қадар. Ашу тұтмайсыңдыр бет аларға. Ашу? Шуларға мы? Алар сеніңше яши, мен өзімше. Хаман үз қырығын қырық екен әлі. Алай. Ярый, аңлауымша, көршілеріңе ярдәм етерге тілемейсің. Сөзімні ишеттің кебек? Ярый, ихтиярың. Енді менің сеңа сыңғы сөзім қалды, Инсафетдин. Сыңғысы, сенің де кеше бол. Кеше! Вақытың жеткеш, біздің білән бір зияратқа ятма. Васиятым етіп қабыл ет бұл сөздеріні. Васиятым етіп. Сен мені шушы сөздеріні әйтір үшін шақырған едің міне. Сеңа bu dünyada командовать ету жетмеді міне. Енді қазір тігі дүнияда да командовать етмекші боласың ма? Yok. Barıp çıkmaz. Ey Allah. Gel karşık. Otur eli yanıma. Benim bilen gamır etüğüne ökünmüşsün mü Gülbanu? Көнне кич Инсафетдин ишек алды. Зәримә белән Гамир бүрәнә өстендә утыралар. Полканның тауышы ишетелмей, демәк абый өйдә юк. Зәримә! Каты кычкырып сөйләшмә. Әтиләр йоклыйлар. Гамир, кем монда утыр? Монда кара, утырырга ярый. Гамир. Нәрсә? Әйт әле. Бүген сине тагын бер мәртәбә күрергә теләгәнемне каян белдең? Әллә балы чишмә янына былай гына барган идеңме? Нигә сорыйсың? Чөнки мин сихерләп китердем сине анда. Син? Әйе. Чишмә янына бардым да сине күз алдыма китердем. Йөгездән чыгасың да имеш, туп
туп-туры минем янга киләсең. Бөтен хәрәкәтләреңне үз күзем белән күргәндәй булдым. Менә хәтта чәчләреңә таравыңны. Дөресен генә әйт әле, Гамир. Үземне күргәнче, син минем турда уйлап та карамадың бит. Шулаймы? Хәтерләмим. Гомумән әллә нәрсә булды миңа. Менә сине күргәч кенә айнып киткәндәй булдым. Әйттем бит. Хәзер ырымлап яратыра алуыма ышанасыңмы инде? Сиңа аннан ни файда инде? Теләмисеңме? Кире уйлавым да бар. Уйлыйм. Әкәмәт кыз син, Зәримә. Үзең әйтмешли менә төп башына утыртып куюың бар. Курыкма, Гамир. Сиңа каршы бер вакытта да күз буы эшләмәячәкмен. Бер вакытта да. Ә менә мине баллы чишмә янына китерүең ничек? Үз ихтыярыма каршы тәпи-тәпи килдем бит. Нәрсә, Гамир? Килгәнеңә үкенәсеңме? Юк, Зәримә, мин үкенмим. Ашыкма. Баштан минем сорауга җавап бир. Мин әткә белән бик нык сөйләштем әле. Юк. Уратып тормыйча турысын гына әйт. Турысын әйтәм, дөресен генә. Сихерләдең син мине. Ничек? Тоясың син аны. Менә ничек дип әйтим? Менә сине оныттым инде дигәндә генә килт итеп искә киләсең дә. Шунда мине күрәсең килә башлыймы? Ансы да бар. Гамир. Менә мин шушы шәнти бармагым кадәрле дә сихерләмәдем сине. Нишләп алай икән ул? Мин дә сине күрәсем килеп интегән бит, Гамир. Син берәр нәрсә аңлыйсыңмы, Гамир? Бәлки, теге чыны шул буладыр. Гомергә бер генә килә торган. Гамир. Зәримә. Без бит бер-беребезне яратабыз. Яратам мин сине, Зәримә. Гамир. Зәримә. Зәримә. Димәк, синең кияүдән айырылып кайткан дигән сүзләр гайбәт кенә булганмыни? Димәк, кылаңа кергән һәр сүзгә ышанырга ярамый. Так җилегенә булган. Хәзер. Искиткеч дәһшәтле тау. Аңладым. Шулай булгач, нишләп син акылыбызны югалтуга юл куйдың? Яратам ич мин сине шүләре. Әгәр дә Ташлап китсәм юк. мин сине ташларга җыенмыйм. Беләсең? Әгәр дә минем урынымда менә башка берәр юньсизе булган булса. Мин юньсизне дә үземә сихерләп караткан булыр идем. Нәрсә сөйләп торам? Юк, Гамир. Мин бер кайчан да андый кеше белән бер кайчан да, Гамир. Беләсең? Андый кеше белән менә бер кайчан. Гамир. Син нәрсә? Нәрсә бар? Кинәт караңгыланып киткән кебек булды. Дәһшәтле яңгыр алдыннан шундый куркыныч була. Караңгы төшкәнне сизми калгансыңдыр, бары шул гына. Юк, менә син минем йөрәгемне тыңлап кара әле. Я, Ничек? ләп дибә. Бары шул. Син кызлар йөрәге буенча белгеч. Зәримә. Син мине ачуланмыйсыңмы? Ничек? Син мине һаман да яратасыңмы? Әлбәттә, җүләрем. Син миңа кияүгә чыгарсыңмы? Алса, Нәрсә, әллә ышанып бетмисең? шуна. Беләсеңме, без син белән кайчан өйләнешәбез? Кайчан, Гамир? Менә закламыйча. Әткәйгә берәр нәрсә булмаса. Курыкма, Гамир. Аңа бер ни дә булмаячак. Әнкәй әллә кайчан сизгән булыр иде. Безнең әнкәй кешенең үләчәген әллә кайдан күреп тора. Хәтерлисеңме? Безнең авылда урман каравылчысы Гали исемле бер кеше яши. Бер вакыт тегене әни тәрәз аша күреп алды да, бу мескен 2 көннән үләчәк ди. Шунда әнинең сүзләренә шаккаткан идем. 2 көндә үтмәде, Гали исемле кешене агач басып үтерде.
Синең әтиең безнең туйда рәхәтләнеп яшәгән, Гамир. Мин укып бетергәнче шәһәрдә торачакбыз. Безгә бер бүлмәле фатирның бер почмагы җитә. Гамир, мин син ясәң барсына да риза булам. Син медицина институтына укырга керәсең. Теләгең булса әлбәттә. Әллә сиңа башка хәлләр ошыймы? Син әллә мине тыңламыйсың да инде шунда, җаным? Ни дидең, Гамир? Туктале, Гамир, шин кисәгем. Ачуланма әле. Безгә бүген ни булса да булучы. Нәрсә булсын соң безгә, җаным? Белмим. Менә күңелем шуны сизә, Гамир. Нәрсә сизә? Әйтерсең лә менә безне кара явыз, кара кешеләр уратып алган. Кайчан да булса караңгы төндә бер үзеңне урманда калганың бармы синең? Менә куак арты сайын ниндидер куркыныч жырткычлар сине сагалап торалар. Ә син аларның кайсы яктан өстеңә ташланачакларын белмисең. Мондый куркак икәнлегеңне белми идем әле мин. Гамир, минем бер кайчан да ялгышканым булмады. Аңлыйсыңмы, ниндидер бәхетсезлек көтә безне, Гамир. Нәрсә булсын соң безгә, җаным? Әйдә, дигәндә кайчан әйтә. Сен шаңлабарасың. Юк. Мин үзем Нурахмәт янына барам. Аның алай әйтүе мөмкин түгел. Тукта. Ышанмыйм. Тукта. Кеше көндермә. Юк. Нурахмәт шулай диде. Ул синең белән зиратта урын булмаячак ди. Минем белән бергә ятудан җирәнәм диюе. Шулай итеп, безне авылыбыздан кумакчылармы? Авылдан безне беркем дә куа алмый. Бөтен хикмәт тә шунда. Без алар өчен чит кеше булып чыгабыз, аңлыйсыңмы? Әйттем мин сиңа. Башкалар күченгән вакытта күченик дидем. Менә хәзер әдәм мәсхәрәсе. Җитәр. Üzülәнмә. Моңарчы алардан башка яшәдек, моннан соң да яшәрбез. Яшәдек. Вакыты җиткәч, күмәргә кеше табылмаса нишләрсең? Күммәсәләр, икебез сиярлык итеп кабер казыр монда. Янына бастырып башта сине, аннан үземне аттым, үтердем булыр. Соңыннан күмәрләр. Ашык яткырмаслар әле. Әйдә кер, йокларга вакыт. Гамир, шул кисәгем. Менә нигә күңелем сызлаган икән. Минем әткәй алай дип әйтмәс. Я, нишибез инде, җаным, хәзер. Хәзер мин әткәй белән сөйләшәм. Нишик итеп? Ул сүзләрен ачуы килеп кенә әйткәндер. Безнең хакка булса да сүзләрен кире алыр бәлки. Ярый, Гамир. Кем ул анда? Кем бар? Кем ул синең яныңда? Юанки, минем бер таныш кеше, син аны яхшы беләсең. Нурахмәт малай түгелдер бит. Аның яшь чагына бик ошаган. Нигә? Алай сырыйсың, әнкәй? Гомере күп калмаган ул баланың. Анаммы? Әйе. Әнкәй, син бит аны яхшылап күрмәдең дә ич. Әҗәлне күрү өчен көн яктысы кирәкми, балам. Әнкәй! Юкны сөйләмә. Мин аны үзем күргән булыр идем. Әнкәй, Гамир шу. Мин аны яратам. Без аның белән туганнаштык. Балам! Үзем шулай теләдем. Гамир! Эй, балалар! Язмышыгыз шулай фаҗигале булыр микәнни? Сез Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының драматург Ризван Хәмид пьесасы буенча куелган «Китәм инде» дигән спектакленең беренче өлешен тыңладыгыз. Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Ришат Хаҗи Әхмәт, музыкаль бизәлешне Фуат Абубәкер эшләгән. Рольләрне башкардылар Инсафетдин, Әсһәр Шакир, Хәдичә Рашида Җиһаншина, Инзар Шамил Бариев, Зарима Рузия Мутыйгуллина, Гамир Габделфәрд Шәрәфиев,
Нурахмет Хидаят Султанов, Гүлбану Вера Минкина. Спектакльне радио өчен әзерләделәр. Режиссер Госман Ахмәтҗан, тавыш операторы Асия Бикбау һәм мөхәррир Рөстәм Акъегет. Спектакльнең икенче өлеше бүген 13 сәгать 10 минутта яңгыраячак. Казан сөйли. 13 сәгать 10 минут. Татарстан радио сүзенең тапшыруларын дәвам иттерә. Хәзер сезнең игътибарга Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары башкаруында драматург Ризван Хамит пьесасы буенча куелган «Китәм инде» дигән спектакльнең икенче өлешен тәкъдим итәбез. Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Ришат Хаҗи Әхмәт, музыкаль бизәлешне Фуат Абубәкер эшләгән. Рольләрне башкаралар: Инсафетдин, Әсфәр Шакир, Хәдичә Рәшидә Җиһаншина, Инзар Шамил Бареев, Зарима Рузия Мутыйгуллина, Гамир Габделфәрд Шәрәфиев, Нурахмәт Хидаят Султанов, Гөлбану Вера Минкина. Берничә көн вакыт узган. Ташурда кыясының бер як кырые күренә. Анда Гамир бау бишеккә асылынып, ташны чүкеп, барельеф ясый. Кыясында Зәримә күренә. Син кайда идең? Ничек мин сине күрмәдем икән. Я нәрсәләр алып килдең? Тукта. Аш бүре кебек ашыктыңмы? Ашыкмадым. Кулларымны юваштан. Тимәтен шиккә. Минем кулларым бисмилладан да чиста. Аны бит кыякымы юды. Аннан суда юк монда барыбер. Тәмук кебек авырышта ничек сусышчы дисең сине? Мә тизрәк эчмә. Ярый әле сөт алып килгәнмен инде Гамир. Я ничек? Рәхмәт. Ой, тәмле. Тәмле сезнең сыерның сөте. Безнеке алай тәмле түгел. Гамир, менә сынаша. Менә якобәләр. Я үзеңдә. Юк, мин Кап. Ярый, алайса, ярый. Тәмле. Тәмлеме? Бергә яши башлагач, гел миңа шушындый тәмле йөрләр алып килерсең икән. Тәртибең ничек була бит әле? Ничек аңларга? Лаек булсаң карап карарбыз. Киресенчә икән. Шулпа шымырысың, өстәүнә 3нче көннән калганын. Нигә? 2 көнгә бер мәртәбә ачуыңны чыгарырмын дип уйлыйсыңмы? Аларны булса түзәрбезләр. Мин бит әйттем, мин бик таләпчән кеше. Шулай булгач, бургаламыйча гына әйт әле. Ничә сәгать эшләмичә аягыңны кыядан салындырып утырдың? Булды раз. Сәймә. Мен анда бик кызыклы бер язу таптым әле. Менә сиңа да укып күрсәтермен, яме? Ярый.
Сәлимә, сиңа әтиңнәрнең Кулак Шаяхмәт турында сөйләгәннәре бармы? Юк. Раскулачивать итә башлагач яклашкан икән ул аны. Ә бит кешеләр сөйлиләр, синең әтиң чыкыр казыды диләр. Әби өчен үч ит. Гайбәт иш ул. Ә син аны каян беләсең? Синең әтиң бит беренче булып районга шалтыраткан әти турында. Ансы шулай инде. Тик менә Шаяхмәт кебекләрне Раскулачивать итү бик үк законлы булмаган икән. Ул үз хуҗалыгын үз хәләл кеше белән күтәргән. Кешеләрдән ярдәм сорамаган. Соңгы гына ялгышлыклар булган инде бер безнең авылда гына түгел билгеле. Ничек? Димәк, минем әти гаепсезгә эләккән. Шулай булып чыга. Шуңа күрә реабилитация. Хей, күз алдына китерә мин ул чорларны. Кемнәр генә булмаган ул чакларда. Кулак куштаннар дисеңме, буржуй калдыклар дисеңме? Кемнең кем икәнен ничек аерып бетермәк кирәк? Синең атаң аера белгәнме? Минем әти власть белән кешеләрне үзенә буйсындырган. Синең әтиеңнән аермасы шунда да. Минем әти ни эшләгән? Синең әтиең иртәрәк тотынган, ашыгып кычкырган әтәч кебек. Ничек инде? Юк, җаным, сүз уңаеннан гына. Мин синең әтиеңнең хаклыгын икенче нәрсәдә күрәм. Минем әткә кебек җитәкчелек итәргә ярамый. Юкса кеше моңа күнегәчәк һәм кеше булудан туктаячак. Менә үз башын эшләтүне онытачак. Тыңлаучан эт кебек. Бардымсыз кеше тәртәгә тибә, ә менә йомшак характерлысы, җиңел юл эзли. Шуңа салынып кеше бөтен нәрсәгә битараф җан иясенә әйләнә. Менә безгә еш кына тормышның нигезе хезмәт диләр. Хезмәттән башка бер ни дә булмый диләр. Бу дөрес әлбәттә. Ләкин ул гына аз. Мондый караш бик мөһим бер нәрсәне оныта минемчә. Менә мәсәлән, нәсел дәвам итүне алып карыйк. Төптән караганда нәрсә соң ул? Баласын тәрбияләп үстерү өчен кеше нинди генә авырлыкларга риза булмый. Ни өчен? Аңлы булу гына аз монда минемчә. Төп сәбәп кешенең табигатендә. Табигат барсын да күз алдында тоткан. Менә йөрәгең кушмаса, акылың белән генә яратыр идең микән? Ә таяк астында нинди ләззәт булсын, чыбыркы белән суккан өчен ат кешегә рәхмәт әйтә микән? Синең әтиң моны яхшы аңлаган. Тик менә ипохсын бутаган. Ә минем әткәй үз ипохсында судагы балык кебек иркен тоткан. Ләкин менә юлының тупикка килеп керәчәген күрмәгән. Менә бит нинди парадокс килеп чыга. Нишләп алар бер-берсен аңламыйлар икән? Хәзер дә аңламыйлар. Дошман түгелләр, Зәримә. Аларны белән без кушарга тиешбез. Ничек итеп, Гамир? Монсы синең үзеңнән тора инде, Зәримәкәй. Син аларга башта бер кичкенә генә онык алып кайтып бирәсең, аннан соң тагын бер бәләк. Аннан соң син үзең елмаеп торган бер кыз. Була ул. Ачуыңны чыгарсаң бер яшь хатынга әйләнәм дә. Ах, син әле шулай белгәнеп торасың. Зәримә, күрәсең менә. Әтәкәне күрәсең. Әле шунда менеп, тупка рәсем ясап куячак. Аннан егылып, башың әйләнеп, түбәнгә мәтәлерсең име? Гамир. Гамир. Нәрсә? Мин бүген кичкә кадәр синең яныңда булам, яме? Син нәрсә уйлап чыгарасың, Зәримә? Юк. Кичен чырашырбыз. Юк, Гамир. Баллы чишмә янында. Гамир. Зәримә, баллы чишмә дигәндәй, минем башыма бер гениаль фикер килде. Баллы чишмә янына синең фигураңны ясап куям. Агачтан. Тотале, менә кулында кувшин булачак. Шуннан баллы чишмәнең салкын суы агып торачак. Шелтер-шелтер чишмәбез, су алырга төшәбез. Мин килгән һәрбер кешене су белән сыйлап торачак. Әйе. Көнләшеп үлмәссеңме соңа? Киресенчә, синең матурлыгыңны күреп башкалар көнләшсеннәр. Хыялый. Баштан тотынган эшеңне тәмамланнан соң сөйләшерсең. Тик сиңа гына. Тайрарирайра. Мин йөрәгемдә. Тайрарирайра. Яни булды, Зәримә, булды. Шаярдык, җырладык, бидек. Сиңа хәзер китәргә вакыт. Әйдә, бар. Сине эштән калдырасың. Бар. Мин бер кайда китмим, менә шушында торам. Менә шулай иттем. Я ничек тамагым туйдымы? Тамагым туйды. Иреннәрем туймады. Я булды. Булды җитте. Гамир. Карале. Нәрсә? Бу
Булмасан? Соң инде 20 мәртәбә сорадың бит, Зәримә. Чынлапмы? Әйе. Гамир. Мин дә синең янга минем әле җаныем. Соңында азгына чистартасы калды бит, җаным. Уйлап таптым, Гамир. Булай әйтәбез. Миңа да менә шушындый баудан синеке кебек бишек ясыйбыз. Гамир! Әнә теге шиләр икебезне дә күтәрә алыр микән? Синең белән мине түгел, Жигулины асып куйсаң да чыдаталар. Чынлапмы? Әйе. Юкка синәсең. Монда башка бау юк. Шулай булгач, тотәлек кәрҗинне тәпи авылга. Юк. Тәпиләмим менә. Беләсеңме, Гамир? Мин хәзер бауга киттем. Шунда суда алып киләм. Савытым кайда бир? Әнә, мотоцикл янда гына. Ярый, мин киттем. Ярый. Ярый. Гамир! Тукта, Гамир. Гамир. Мин килмичә, син менмәгәнме? Мине шунда аста көтеп торам. Минме? Әйе. Соңында дип торам, җаным, азгына чистартасы калды дип. Соң, Гамир, мин бит анда бер үзем генә менергә куркам. Синме? Ярый. Бау алып килгәч, миңа сызгырырсың, яме? Ярыйс. Гамир, синең менгәнеңне генә карап торам да китәм. 100 мәртәбә карап тордың бит инде. Гамир! Бауым. Нәрсә? Бауымны бәйләргә оныттым ич. Hey! 20 метрлык кыя-кыямыни соң ул безнең өчен. Тынычлан. Җаным, тынычлан. Шаярттым гына бит мин, җаным. Шаяртма, минем белән бер кайчан да шаяртма, яме. Кара ничек калтырана. Ишетәсеңме бер кайчан? Калтыранма, җаным, калтыранма. Кара ничек, син җаным, кара инде, мин бит шаярттым гына. Кем инде үз гомерен шулай куркынычасына куйсын, җаным. Уянмыйм. Чыгарып куйсам, Тынычлан. шаярырсың әле. Гамир, Нәрсә, җаным? әйтергә онытып торам икән әле. Әни, бер вакыт синең турыда Нәрсә дигәнең? озак яшәмәс бу егет тик әгәр дә үз-үзен сакламаса ди, менә шулай җаныем. Менә ни өчен икән? Моннан соң синең әниеңнең пәйгамбәрлегенә беркем дә шанмаячак, менә хәтта үз кызы да. Гамир, гел уенга гына барып торма, яме җаныем. Ярый, җаным. Сак бул, яме. Ярый, бар. Мин бик тиз әйләнеп киләм. Бик тиз әйләнеп кил. Бау белән су алам да, килеп җитәм. Зактырма, җаным. Шаяртма, яме, Гамир. Бар. Сак бул, яме. Бар. Ярыймын. Ярыймын, гәнеңне карап торам. Пока. Ярый. Пока, карчыгым. Зактырма. Мин бик тиз әйләнеп килермен, Гамир! Ярый! Жырларымын деген. Кыяс тында инзар күренә. Хәзер шатландырам мин сине, Нурәхмәт кешегә. Эй! Шалунда! Нәрсәва? Мин моннан да ишетәм. Башың исән чак, ташкын тизрәк монда. 5 минуттан Ташурдан күккә шаша. Шул китерде. Сез нәрсә? Акылыгыздан яздыгыз әллә? Бу бит Ташурдан ясы бөтен тирә-якның күрке бит бу. Күрке булса шартлатырак кушмаслар иде, минем анда шым юк. Шугры тизрәк. Давай. Бу бит Зәримә әйбере. Зәримә дә монда. Яни кирәк. Зәримә кайда? Авылга китте. Нишләп ул монда? Үзеннән сора, сеңлең бит. Син! Колагыңа киртләп куй. Әгәр дә тагын бер мәртәбә Зәримә тирәсендә чуалганны күрсәм, үзеңә үпкәлә. Буең җитмәстәй агачка үрелмә. Ә хәзер бар, эшеңдә бул. Нәрсә карап каттыгыз? Браулый башлагыз!
Бу бит Ташурда кыясы бүтүн тирәякның күрке бит бу. Давай! Кем ясый ул барельефны, синме? Башта bir ростың өсірді, гений. Кетел білен синде башқандан. Бар. Давай! Кем қошты? Сен абар бір түгеміне. Председатель қошты. Алдашма. Ташурданы шартлатырғанның башына та типмеген. Қошмады. Кем әлі сен мұнда оқатлы? Техника безопасность үшін мұнда мен жауап берем. Сеннен башқанамында кетел білен. Кет. Бар. Сен мұны меңа өшейтіп өшейсің. Әткейге өшейтіп. Әгәр дә Зәримәнең бер туган абисы булмасаң, күрсәтер идем мин сиңа егет. Шартлатма Ташурданы, Инзар. Давай! Председатель белән сөйләшәм, шартлатма. Бар, министрга хәтле йөгер. Ташурданы барыр күккә чырап, атаңның исемен ие белән бергә. Үзисән чагында памятник тотмасын әле монда. Ахмак. Давай! Үзеңә акыллы гына кешәм ахмак. Үзеңнең бала чакларыңны күз алдыңа китер. Үзебез ясаган парашютлар белән шушы Ташурдага килеп Сикерге хыялланып йөргән чакларыңны. Бәлки мин синнән көнләшкәнгә хыялланганмындыр Ташурда белән учакта. Син нәрсә? Дөнья үзгәрә икән ул. Нурәхмәт абзыйның минем әти булмавына күпме газап чигәйдем мин. Кая? Нурәхмәт кенә идемени ул. Ташурда кыяса. Хәзрәткә аяктан йыгылган җаны тәпәләргә булдыңмы ни? Мин урманда ауган агачны да әйләнеп узам. Барып җиттеме? Минем сеңелне калдыр. Әлегә дусларча кисәтүем. Шартлатма Ташурданы, Инзар. Шартлатма. Әгәр дә шартлатасың икән, үзеңне шунда томырачакмын. Мин дә сиңа кисәттем. Шушы кешеккә ит ташып ята бит җүнсез. Булдыгызмы? Хәзер! Барыгыз да кашыгыз, борылма артына. Үзем шартлатам. Кашыгыз! Шартлатмагыз Ташурданы! Инзар, шартлатмагыз Ташурданы! Бу бит Ташурда кыясы! Инзар, ялынып сорыйм. Бу бит Ташурда кыясы бүтән тирә-якның күрке бит бу! Нинди матурлык, Инзар, ялынып сорыйм. Шартлатмагыз Ташурданы! Улық. Кіріге мүмкін ме? Не халләрігіз бар, көршілер? Күтмәдігіз ақыры. Дұрыс айттың. Кіргенсің үт. Утар. Емашаң не? Хасіретігізні ортақлашыға кірдім көрші. Қызыбыз 3 күн енді саташып ята. Улыбыз суға түшкен кіші кібік ері. Улыбызда не үш бар идарым? Неге өтірдіңіз улыбызны? Неге? Нешек? Бұ не деген сөз? Нешлеп бізден өтірге тиіш? Тіліңнен жел алсын қырдаш. Тәубә деген.
Шулай ук. Гомерең буе миңа үш саклап йөрдеңме соң син? Тукта әле, тукта. Нинди үш? Нәрсә сөйлисең син? Ул үзе барып кергән ишанда. Нишлисең бит? Язмышы шулай булган күрәсең. Акланырга кирдеңме? Акланырлык гаебем булганы юк. Минем вижданым чиста. Теге вакытта сүзебез төгәлләнмәде. Кулай вакыт сайлагансың. Әйтсәм, телем кия, әйтмәсәм, җаным кия. Ил телен тыйып булмый, улыңның үлемен менә безнең ачуланышудан күрәләр. Типтәр типсә тибә атанасын сорап тормый тибә. Мин синең дәрәҗәгә омтылуыңны элек-электән үк сизә идем. Чөнки синең теләгең гел минем урынга утыру иде. Башлап йөрү эше иде сиңа, берничә рәттә булу, кеше күз алдында. Син гомер буе күз өстендә каршы булдың. Син гомерең буе шуны кичерә алмый яшәдеңмени? Мискән. Минем сиңа нинди яманлыгым тиде? Син безнең яшьлек хыялларыбызга хыянат иттең. Иң авыр чорда бер ялгызымны калдырдың. Үз теләгем белән Себер китепме? Кемне гаепләр идең? Сине. Минем тормышымның кыйыкка борылуына бары тик син генә гаепле, Нурәхмәт. Менә ничек? Синеңчә мин кансыз кешемени әле? Син үзең сизмидеңмени? Өлкән улың сине нигә ташлап китте? Эшсез, хәбәрсез югалды. Сугыш заманасы түгел бу. Хайыр, бу сүзләрне мин үз кызым турында әйтә алам. Начар яшәдек без синең белән, Нурәхмәт. Бит, нинди яхшылыклар эшләү иде минем хыялымда. Хыяллар түгел, Инсафетдин. Кылган эшләр бәяләнә. Җирдә кылынас эшләребез кылынып бетте инде. Мин үзем генә дә сине берничә мәртәбә комплекслы бригаданы җитәкләргә чакырып карадым. Син килдеңме? Эшләдеңме? Кая, синме? Мин гомерем буе халык бәхете өчен тырыштым. Тырыштың. Күпме кешенең язмышын җимердең син, Нурмый кырдаш. Күпме? Ташла, Инсафетдин. Без синең белән тормышны бер үк ноктадан башлаган кешеләр. Әйткәнемчә, җирдә кылынас эшләребез кылынып бетте инде. Тутырылган багашларны үлчәүгә салырга гына калды. Ана, улларыбыз, аныкларыбыз киләчәк буын үлчәүгә салыр. Син барыбер үткән заман кешесе, Нурәхмәт. Киләчәк гадел, чыбыркысыз кешеләрнеке. Син үзең? Нигә үзең үз аныгыңның кулыннан чыбыркысын тарта алмадың? Нигә тартып алмадың ди мин сиңа? Ул бит чыбыркыдан да хәтәррәк белән эш итте. Хәҗранда ял иткәндә уйланыр. Нәрсәне кулга алырга ярый да, нәрсәне ярамый икәнен төшенер. Минем гомеремне төрмәдә чиртүең сиңа җитмәдемени? Инде оныгымны төрмәдә чиртмәкче буласыңмыни? Нурәхмәт. Ялбарып сорыйм. Халыкка чыгып әйт. Инзар гаепле түгел диген. Нурәхмәт. Нурәхмәт абзый. Малайыгызның үлемендә мине гаеплисездер. Мин үтермәдем, Нурәхмәт абзый. Зинһар рәнҗемәгез миңа. Мин үтермәдем, Нурәхмәт абзый. Мин бит аңа
Тырнагым белән дә чирткәнем булмады. Менә шулай килеп чыкканда зинһар рәнҗемәгез. Ул үзе килеп керде. Мин бит таш урданы гына шартлатмакчы идем. Сен нәрсә, юнсыз малай, иштеңме әллә? Син дә монда бабкай. Минем өчен кергән булсаң юкка йөрисең. Бөтен гаепне үз өстемә алам дип әйттем инде мин тикшерүчегә. Нәрсә дип әйттең? Үч итеп шартлаттым ташурданы дидем. Үч итеп? Кемгә үч итеп? Сезгә. Сиңа, Нурахмәт абзый! Чыгып киттегез. Чыгып киттегез. Инсафетдин Мәргиев. Әйдә, кызым. Әйдә. Менә шунда утырайын. 3 көн, 3 төн күзеңне дә ачмадың бит, балакаем. Утыр әле. Менә монда бик әйбәт. Тауык шулпасы бар. Менә шуны эчеп җибәр әле. Кирәкме, әнкәй? Эй, балакаем. Ашамыйча хәл керми бит соң ул. Әнкәй, ул ни хәлдә? Ул үлдеме? Эй, кызым. Ул баланың язмышы шулай булган күрәсең. Кичә күмделәр аны. Кая күмделәр? Бабалары янына, зур нарат астына. Яхшы. Ул нарат урманын ярата иде. Яли, кызым, ичеп җибәр инде шул шулпаны. Бәле. Әнкәй, хәл җиңеләйтә торган берәр нәрсә бир әле. Җиләк җимеш суы. Менә үләннәр салып кына кайнатканмы? Рәхмәт. Әнкәй, икенче күлмәк китерче. Башыма яулык. Ярар, хәзер. Юк. Күлмәк кирәкме? Кофта белән итәк китер. Балакаем, үс башыңны алыштырырга өлгерерсең. Башта тамагыңа капкала бул. Анысы соңрак, әнкәй. Әнкәй, әйт әле миңа. Ничексең син аның үләчәген алдан сиз алдың? Үлеменә үз улыңның сәбәпче булачагын сизми калдың, әнкәй! Балакаем, бу бит очраклы булган бәхетсезлек. Әнкәй! Кызым, ул бит синең бер туган абыең. Кызган. Ичмасам мине кызган. Әнкәй, мин сине аңа караганда да ныграк кызганам. Ләкин бит ничек булганын син үзең дә бик яхшы беләсең, әнкәй! Балакаем. Ярар булды. Әнкәй, аларның хәле ничек? Әнкәй? Эй, кызым. Андый хәсрәтне кем генә җиңел кичерә алсын икән? Атасы һаман да шул авыр хәлдә ди. Анасы да бик борчыла ди. Әнкәй, әти кайда, әнкәй? Йөри шунда. 3 көннән бирле тиле кеше шикелле йөри инде. Тамагына да капканы юк, кайдадыр. Әнә кереп килә бугай. Атасы. Балакаем. Я, нәрсә булды сиңа? Нәрсә? Зарар юк. Нәрсә? Бар да үтә. Әткәй, утырыйк әле. Сөйләшик.
Башта ашап алыйк. Атаңның да берни дә капканы юк бит, кызым. Әнкәй, баштан сөйләш. Ярар. Утырыйк. Ярар. Эш булай тора, әткәй. Мин аңларга тырышыгыз. Мин сезне икегезне дә бик яратам. Хәзер мин аңларга тырышыгыз. Мин сабый бала түгел. Шуңа күрә үз язмышымны үзем каргартырга тиеш. Соң балакаем, әллә кайчанда булса синең теләгеңә каршы килгәнебез булдымы? Әнкәй, сөйләп бетергәнне тыңла зинһар. Ярар. Эш булай тора, әткәй. Мин хәзер аның янына барам. Ирем яткан җиргә. Ирең яткан җиргә? Әйе. Без Гамир белән бары тик язылышырга гына өлгермәдек. Бу йортта минем дөньяга килергә өлгермәгән баламның әтисен үтерүче яшь. Минем ирем Инзар аби аркасында һәлак булды. Син нәрсә сөйләгәнеңне аңлыйсыңмы? Аңлыйм. Күрмисеңме? Кычкырырга кирәкми, әти. Мин баш тартмыйм ич. Ни генә булса да без синең белән абый-сиңел булып калырга тиеш, Зәримә. Шулай тиеш. Чыгып кит! Чыгып кит! Балакаем. Балакаем сабыр. Изгеләнмә, балай, кирәкми, тынычлан. Тынычлан, балакаем, ярамый. Ярамый, алай, изгеләнмә. Утыр. Балакаем. Тынычлан, кызым. Ярамый, акыллы, балай, ярамый. Тынычлан. Әнкәй, мин туры аннан аларга кайтам. Әгәр кабул итмәсәләр, Итәрләр, әнкәй. Аларның кайгысы минем кайгы. Абый акылга утыра башлар ичмасам. Безнең бәхеткә каршы минем туганым юк башка. Әткәй. Әйе. Менә шул иде минем әйтер сүзләрем. Ачуланмагыз миңа. Сез мине үзегез шулай тәрбияләп, карап үстердегез. Әткәй. Әйе. Әйтергә онытып торам икән әле. Гамир Ташурда кыясында бер язу тапкан иде. Аны үләр алдыннан Хәбиров дигән кеше Шәйхмәт турында Кулак дип язып калдырган. Кулак Шәйхмәт малайлары әтиләре өчен үч итеп Хәбировны сәнәк белән чәнчеп шул кыядан ташлаган булганнар. Син шул вакытта Кулак Шәйхмәтне яклап маташкансың. Димәк, Нурәхмәт абзыйга урынсызга үпкәләгәнсең, әткәй. Син дә, әнкәй, үзеңне юкка битәрләмә. Сез барыгыз да хаталарыгыз өчен артыгы белән түләдегез. Хушыз. Кайчанда булса, икебез өчен дә каберне үзем казырмын дигән идең. Минемчә ул кем килеп җитте. Юк, карчык. Яшисе килә. Онугымны күрәсем килә. Онугымны күрәсем килә.
рәхмәтләре. Исәнме? Әнкәй. Әткәй. Әткәй? Әнкәй? Син ялгыш әйтмәдеңме, кызым? Син безгә әти, әни дидең? Юк. Ялгышмадым. Әткәй. Әнкәй. Балам. Әнкәй. Әйди. Үз түргә, балам. Әнкәй. Әнкәй. Мин улыгыз Гамирнең хатыны булам. Озакламый мин сезгә аңлак бүләк итәчәкмен. Әгәр дә улым туса, мин аны Гамир итеп кушачакмын. Сез мине үзегезнеке итеп кабул итмәсәгез. Эй, Ходаем! Чынмы бу, балам? Сез жылыйсыз. Икегез дә жылыйсыз. Рәхмәт. Әмма мин бер кашанда жылый алмам, ахыр. Үзеңә рәхмәт, балам. Бәхет алып килү өчен рәхмәт. Соңгы мәртәбә җылавыма 20 ел булды инде. Ләкин ул күз яшьләрем шатлыктан булмадылар. Өлкән улыбыз ташлап чыгып киткән ел иде. Бүгенге көтелмәгән шатлыгыбызны бозма. Ятуыңны гына белсин. Җитте. Яшь гомерне кире кайтарып булса икән. Ничек мин шулай сукыр булдым икән? Ничек мин синең нинди кеше икәнлегеңне аңламадым икән? Ничек мин карусыз сарык шикелле сиңа үземне сындырырга ирек бирдем икән? Юк шул. Үткәнне кайтарып булмай. Еле балам, шулай акыллы булып үскәнең өчен үзеңне бер күкрәгемә кысыйм әле. Яшь чагында мин дә синең шикелле кыю идем. Тик мин йомшак, ихтиярлы булганмын, тиз сындым. Әйе, Нурахмәт. Кеше улыңның өлкәне кебек эссез югалмауына шатлан. Тик шуны бел, ул минем оныгым булачак. Әнисенең газизе булачак. Мин аны үзем тәрбияләп үстерәчәкмен. Ул минем югалган улларымны алыштырачак. Әйдә, киленкәем. Әйдә, балам, минем якка. Мин синең килүеңне күптән көттем, балам.
Сез Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының драматург Ризван Хамид пьесасы буенча куелган «Китәм инде» дигән спектаклен тыңладыгыз. Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Ришат Хаҗи Әхмәт, музыкаль бизәлешне Фуат Абубәкер эшләгән. Рольләрне башкардылар: Инсафетдин, Әсфәр Шакир, Хадиша, Рашида Җиһаншина, Инзар, Шамил Бариев, Зарима, Рузия Мутыйгуллина, Гамир, Габделфәрд Шәрәфиев, Нурахмәт, Хидаят Султанов, Гөлбану, Вера Минкина. 1986 елны магнитофон тасмасына язып алынган бу спектакль эфир өчен режиссер Госман Әхмәтҗан, тавыш операторы Асия Бикбау һәм мөхәррир Рөстәм Акъегет тарафыннан әзерләнгән. Театр микрофон алдында дигән әдәби драматик тапшыруыбыз тәмам.